Исәнмесез, ТМВда адымнар тапшыру вакыты җитте. Студия Сәрия Хабибуллина безнең бүгенге чыгарылышта. Улы кешеләрне үлгәч ярасыма, табиблар белән җәмгыятьне икегә бүлгән мәсьәлә. Криминал айбер булмагачында нигә жарасыннан? Аны милиция белә. Минск, Казан арасы телне җуючы, әмма борынгы мәчетне саклаучы Белоруссия татарлары. Яңа күпер ничек салына? Былтыр гына безнең оешмага милли костюмнар тиктерделәр. Юл газабы, гүр газабы. Нигә йөзәр тапкыр кагыйдә бузучыларның машина таныклыгын алмыйлар? Ул гына түгел бит. Миндә бар, сездә бар. Елга бер тапкыр безгә Тукай кайта. Милләткә бүген кемнәр хезмәттә? Тукай белән бәйле премиябыз, ул иң югары премия. Бар уем, кичен көндезен, сезнең хакта милләтем. Саулыгың минем саулык, авыруың минем авыруым. Син каршымда бар нәрсәдән дә изге вә хөрмәтле. Дөнья бирсәләр дә сатмам. Милләт, миллиятне. Абдулла Тукай 138 елдан соң да ничек әһәмиятле яңгырый. Милләтнең авыруы дигәндә ул безнең бүгенге хәлебезне, туган телне саклый алмау, тарихны белмәү, катнаш никахларның артуын, ассимиляцияны тасвирлап биргән кебек. Татар дөньясы өчен атнаның төп вакыйгасы Абдулла Тукай туган көн. Туган тел көне һәм алар белән бәйле йөзләгән вакыйга. Әнә шулай елга бер тапкыр милли мөхит Казан үзәген чорнап ала да уртак уй, максат, проектлар белән яшәүчеләрне чыраштыра. Парклардан Тукай моңы агыла, шигырьләрен сәхнәдән сөйлиләр. Зыялыларыбыз республика җитәкчелеге белән иң кирәкле проектлар турында күзгә күз очрашып сөйләшә. Шәхсән минем өчен 26 апрель үзгә бер көн. Әйтерсең, син җан сусаган татар мөхитен тояр өчен юллама алып бер генә көнгә каядыр сәфәргә барып кайткансың. Үткәнгәме, киләчәккәме, параллель бер яссылыккамы? Бәйрәмнең йөзек кашы дәүләт премиясе лауреатларын атау быелгы состав номинантларының соллы булуы белән үк аерылып торды. Җиңүчеләр сүз сидерерлек түгел. Һәммәсе Татарстан әдәбияты сәнгате, татарның яшәешенә, милли мирасын булдыруга олуг өлеш кертүчеләр. Казанга килеп төшкәч, мин бу хөррият үземнең кайчандыр куйган хөрриятым янына килеп китмей булдыра алмыйм, әлбәттә. Тукай бүләген алырга Мәскәүдән кайткан милләттәшебез Кадим Җәмитов белән монда очрашуыбыз очраклы түгел иде. Ул хөррият стелласының авторы. Аның башка скульптура сыннарын белмәгән очракта да һәр татар шушы хезмәтен бер генә булса да күргән дигән сүз. Татарның азатлык символы. Бер караганда ул ниндер ул шарга талпынган кош кебек. Икенче караганда ул ниндер ул пәрәнҗе жапкан хатын кыз кебек. Ватан ана. Хөррият стелласы 1996 елда Татарстан суверенитеты кабул итүнең 6 еллыгы уңаеннан куела. Менә ул архивта сакланган кадрлар. Мәйдан тулы халык, милләт өчен кадерле символ. Татарстан Республикасының халык рәссамы Җәмитов Кадим Җәлил улына. Республикадан читтә яшәсә дә Кадим Җәмитовның бөтен иҗаты милләтенә багышланган. Ул 50 елдан артык тәҗрибәсе булган сынчы Тукай бүләгенә татар мәдәниятенең күренекле тарихи эшлеклеләренә багышланган скульптура, портретлары һәм сыннар сериясе өчен лаек. Хезмәтләре минем барысы да минем татарның бүгенге көненә, узганына һәм киләчәгенә багышланган эшләрем. Тукай әлбәттә бу миңа бик тәэсир итте. Шул бала чагында ук әлбәттә аңа кагылмый булдыра алмадым. Татарның күренекле шәхесләренең аның кулы белән ясалган сурәтләре Третьяков галереясында да, илнең башка музейларында да, Татарстанда да саклана. Хәзер Тукайның 140 еллыгына багышланган проект калынган. Ул эш Кырлайда урналачак. 22 язучыларның бюсты булырга тиеш. Орта гасырлардан алып, әйтик, ада Кылгадый, анда Мәрҗәни һәм башкалар. Татарның хор культурасын үстерүе, танытуы һәм саклауы, татар хор музыкасы антологиясе хезмәте өчен дәүләт бүләгенә Миләүшә Тәминдарова лаек. Татар мәдәнияте өчен янып йөрүче шәхес, үзендәге ташкынны башкаларга да күчерә алырга сәләтле кеше. 2 дистә елга якын республиканың дәүләт камера хорын җитәкли. Хор белән дус булмаган татарны да үзенең коллективына гашыйк итә алды. Хор не самый любимый жанр для татар, потому что... Хор жанрын татарлар инеп бетерми. Бер тавышны тыңларга ияләнгәнбез. Татар хор музыкасы антологиясын яздыру фикере килде. Һәм без аны башкарып чыктык. Катлаулы иҗади эш иде. Ул бит концерт кына түгел, югары дәрәҗәдә башкарылырга тиешле эш. Язмада юк кына кимчелектә сизеләчәк. Чистота поэзии татарского языка, мелизматика, безусловно, вот этот высокий вот ценз. Потому что она мне трудно далась, эта антология. Она мне далась с затратами сердечными. Вот, наверное, поэтому я в эти дни так счастлива, что это так оценено вот этим вот прекрасным
Вы смотрите, какая эстетика, как это красиво. Я это буду с гордостью носить. Татар хор музыкасы антологиясына 20 гасыр татар композиторларының 18 композициясы кірген. Буыннарға мирас булып калачак татар сәнгатын бүтін дөньяга таныткан улуг хезмәт. В мире хәзер инде яңгыры безнең татар җырларыбыз, безнең әллүкибез, безнең зиләлүкебез. На 33 платформах. Дөньядагы 33 платформада кеше Мансур Музафаровны тыңлый. Беләсезме мин аның өчен ничек шат? Ул шундый тыйнак кеше булган. Шамил Шәрифуллинны тыңлыйлар. Ул искиткеч, бөек композитор, дөнья дәрәҗәсендәге, Бах белән бер дәрәҗәдә тора торган шәхес. Балалар поэзиясе, проза һәм драматургия үсеше, яшь буынга рухи әхлакый тәрбия бирүгә керткән өлеше, балалар өчен татар әдәбияты һәм фольклорының иң яхшы әсәрләрен тәрҗемә итүше, яшь иҗатчыларга булышлыгы өчен премиягә Борис Вайнер лаек. 1980 еллардан Габдулла Тукай, Муса Җәлил, Шәүкәт Галиев, Роберт Миңнуллин, Рауль Фәйзуллин кебек танылган шагыйрьләрнең шигырьләрен тәрҗемә итә, татар әкиятләрен тәрҗемә итеп китап чыгара, татар мәдәниятен илгә танытучы шәхес. Мои пьесы идут в разных театрах страны. Илнең төрле театрларында минем пьесалар куела, шул исәптән татар фольклоры буенча язылганнары да. Әйтик, Гамыр Батыр, күбрәк татар театрлары булган төбәкләрдә, әлбәттә, бу жанрны популярлаштыру кирәк. Балалар язучылар арасында гына түгел, әтияниләр, сабыйлар арасында да. Борис Вайнерны татар әдәбиятын таныту өчен кайбер татар шагыйрьләренә караганда да күбрәк хезмәт куйган шәхес диләр. Янәшәсендә Гариф Ахуновның кызы Наилә ханымның булуы да ике мәдәниятне якынайта. Его книги для детей, а их несколько десятков, наверное, около полусотни. Аның балалар өчен язылган дистәләгән китабы бар. Алар Казанда да, Мәскәүдә дә бастырылды. Татарстанның балалар әдәбиятын илгә таныта торган басмалар, пьесалар аша да бу миссияны үти ул. Ләис Зөлкарнәйгә. Шагыйрь Ләис Зөлкарнәйгә дәүләт бүләге узганны кабатлау китабы өчен бирелде. Ул тормышка, кешелек асылына, татарның холкына, милливлеккә үзенчәлекле карашы белән кызыклы, 500 битле. Алтын Орда чоры, Казан ханлыгы чоры. Аны өйрәнүченә 1 ел вакыт кирәк, иң кемендә. Язу анса бик четерекле мәсьәлә. Ул дастан рухында язылган. Шуңа күрә милли традицияларны сакларга кирәк. Күпчелек аның шигырьләрен бәлки белмидер дә, әдәбият дөньясына ул 70нче елларда килеп керә, матбугатта еш басыла, әмма соңгы вакытта югала, моны үзе дә яшерми. Тукай бүләген алыр өчен 20 еллык хезмәт кирәк булды ди. Татар халкының тарихына түгел, бүгенгесе берсе. Шуңа күрә тарих турында язылган. Бүгенгесен аңлар өчен. Ник без имеш битеп барабыз? Без битеп бармыйбыз, бишеп барабыз алга. Ул безнең Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Адымнар. Тапшыруны җәмгыятьне икегә бүлгән четерекле мәсьәлә белән дәвам итәбез. Олы яшькә җитеп үлгән кешене җир куенына салыр алдыннан ярдырырга кирәкме? Республикада яшәүчеләр белдерүенчә, елдан-ел картларны ярдыру очраклары арта. Таякның бер башында канун тора. Федераль законда яру мәҗбүри булган берничә очрак билгеләнгән. Мәсәлән, кеше үтерелгән, йогышлы аурудан үлгән дип шикләнелсә, ауруның сәбәбен төгәл билгеләп булмаса һәм башкалар. Бу таләп мәрхүмгә 70, 80, 90 яшь булса да үзгәрешсез кала. Икенче яктан мәрхүмне ярдыруны шәригать кануны тыя. Шуңа бакыйлыкка күчкәнче үк мине ярдырмагыз дип васыят язып калдыручылар бар. Тик чынбарлык шундый, хастаханәләрдә еш кына ул язуга карамыйлар икән. Мондый мөрәҗәгатьләр депутатларга да килә. Алар ихтыяҗ булганлыктан норматив документларга үзгәреш кертү мөмкинлеген карарга әзер. Ярудан коткара алмыйча, якыннарының васыятен үтәмичә калган туганнарның моң-зарын һәм әлеге мәсьәләгә рәсми карашны Рүзәл Шәрипов өйрәнде. Зок теге кешене бирмичә торулары моргта, ул теге җәберле, конечно, кешене. Илдус Катипов гыйнварда 84 яшьлек әтисен җирләгән. Ул озак авырудан соң хастаханәдә җан бирәм. Диагнозы алдан ук билгеле булган. Тик табиблар мәетне ярдырырга җибәрәм. Дәвалауда хата китмәгәнме икәнен тикшерү өчен кирәк дип аңлаталар. Диагнозын белеп кенә үлгән кешене битәрелтеп булмый бүгенге көндә. И башка кешене дә саклап калып булмый ул диагноз белән, потому что если менә мин теге тормышта шулай үткән дигән кебек инде
Сыерларын да bizim берсе үлсә ярып аны карап калганнарын исән калдырып була. Кешене ала калдырып булмый, потому что кеше бит инде стадный животный түгел булганда бөтенесе бер условиядә яшәми. Улларны ярдыру мәсьәләсенә аеруча авылларда караш кискен тора. Без Яшел Үзәннең Норлат авылына юл алдык. Абитка хәтле өлгерткән җирдән аны икенче көнне абит алдыннан шулай күмергә туры килде. Бер айлык Шәүкәт Миңнуллинның 80 яшьлек күршесе үлеп китә. Ул онкологиядән вафат була. Әмма ярып карамыйча үлеме турында кәгазь бирмәгәннәр. Мәйтне моргта авылга алып кайтуларын башка районнардан җыелган туганнары гына түгел, зиратта казылган кабер дә тәүлектән артык көткән. Аның бит инде хат техникасын табырга кирәк. Тегендә учыртын көтәргә кирәк. Әле ул бәлки күбрәк тә жаткан бер. Бөтенесенә аның инде расход кирәк җәмәгать. Мөселман инде ул чиста, саф булып китәргә тиештеге дөньяга. Норлат авылында 3000 кеше яши, 70% өлкәннәр. Бу авыл җыеннарында инде күтәрелгән вопросларның берсе. Актуаль вопрос. Инде без инде мөрәҗәгать итәбез МВДларга, югары органнарга. Алар да ул вопрос белән шөгыльләнәчәкләр. Кеше үлә бит, инде полиция килә. Һәм инде полиция әйтсә, менә бу кешене ярдырырга, моргка направлять итсә, монда бер нәрсә эшләтелмәр. Кич белән үлсә, иртә белән күмергә кирәк, иртә белән үлсә, кич белән күмергә кирәк. Тиз генә өлгертергә кирәк кешене. Чөнки үлгән кешенең җаны переживает. Криминал айбер булмагачында нигә жарасында? Аны милиция белә ул. Мөселман республикалары безнең берничә миндәтләр үзе безнең Татарстаныбызда, шул Дагестан, Чечня республикаларында, әлхәмдүлиллах, президент без аралашабыз. Минем белгәнем белән менә мондый масштаб та түгел, алып китеп шул больница юлларында тәннәрен җиртүргә. Яшел Үзән районында узган ел 2000 кеше бакыйлыкка күчкән, 70%-ын ярдырырга җибәргәннәр. Невозможно установить причинно-следственной связи смерти. Ярдыру үлемнең төгәл сәбәбен белер өчен кирәк. Кеше диспансерлаштыру үтмәй, амбулатор ярдәм алмый, безнең системада авыруы теркәлмәгән икән, берничек тә ярдырмыйча калып булмый. Без үлемнең барлык сәбәпләрен анализлыйбыз. Иң яш очрый торганнарын билгеләп, аларны киметү буенча чаралар күрәбез. Шул рәвешле төп максат кеше гомерен саклап калу. Татарстанда хәзер гомер озынлыгы 75 яшь. Быел Сәламәтлек саклау министрлыгының коллегия утырышында 2030 елга кадәр 78-гә кадәр җиткерү бурычы билгеләнде. Бер ел эчендә үлем очраклары 4,5%-ка кимегән. Ярдыруның тагын бер ягы бар. Хәзер олыларның үз үлеме белән киткәнме икәнен ачыклау мәсьәләсе актуальләшә. Чөнки мәрхүмнең үлеменә туганнарының катнашы булуы ихтимал дип белгечләр. Очень часто появляются вопросы или обращения соседей. Еш кына безгә өлкәннәрдән, аларның күршеләреннән шундый мөрәҗәгатьләр килә. Кайберләрнең пенсиясын балалары ала, ачлыктан интегеп якыннарыннан тиешле ярдәм ала алмый яшәүчеләр бар диләр. Мондый шартларда вафат булган әби-бабайларның үлемендә туганнарының катнашы бар дигән шик барлыкка килә. Мөлкәт, мирас итеп калдырылган әйберләрен тизрәк алыр өчен шулай эшли алалар. Ярдырмый калу өчен акча түләргә әзер булган кешеләр дә бар. Ярдыру ислам дине күзлегеннән тыелган. Мәйеткә аерым бер шундый зарар кебек була дип әйтелә инде. Шуңа күрә инде мәйтнең хөрмәте ул исән кешенең хөрмәте кебек инде шушы хөрмәтне бозарга ярамый. Элек теге пенсияда үлгән кешеләрне бик ярдырмыйлар, сразу озаталар. Законда дини карашлар буенча ярдырудан баш тартып булу искәртелгән. Моның өчен мәрхүмнең туганнары гариза яза ала. Без әлеге мәсьәлә буенча Сәламәтлек саклау министрлыгына мөрәҗәгать иттек. Монда кыска гына җавап тоттылар һәм төп сорау әлегә җавапсыз калды. Гәрчә соңгы елларда халык әйтүенчә патологоанатомик гамәлләр активрак уздырыла башлап, моның сәбәпләрен белергә теләү ихтыяҗы артса да. Тормыш иптәше, баласы, әти-әнисе, улыкка, кызлыкка алынган кешесе булса, оныгы, бабасы, әбисе гариза язырга мөмкин баш табиб исеменә. Шул очракта алар аны ярмаячаклар. Тик практика шуны күрсәтә. Гариза язылган килештә башта законда мәҗбүри ярылырга тиеш булган категорияләр буенча тикшерәләр. Закон теге ул шулай создаваться ителгән, анда теге беркем дә обходить итә алмый. Законда язылган икән, нотариус кагазы гына сине ул скрытидан спасать итә алмый. Февральдә Россия Дәүләт Думасы депутаты Айрат Фәррахов законга үзгәреш кертергә тәкъдим итеп Татарстан Сәламәтлек саклау министры исеменә хат юллаган. Ул миңа халыктан мөрәҗәгатьләр килә ди. Шулай ук очрашуларда да бу мәсьәләне күтәрүләрен әйтә. Ул кеше исән чакта ук аның ярдыруга карата фикерен теркәп калдыру алымын законлаштырырга кирәк ди. Яшь буенча чикләү кертергә, мәйтне моргка алып баручы транспорт яллаган очракта чыгымның бер өлешен кайтарырга тәкъдим итә. 2 ай узган, тик әлегә күрелгән чарасы гына юк дип язган ул Telegram каналында.
Гомере буе ничектер куркып яшәде, ярдырмасалар гына ярар иде дип. Бу кыз бездән йөзен күрсәтмәүне, исемен әйтмәүне сорадым. Динә диек, әбисенең васыятын үтәп, 2 ай элек аны ярдырмыйча җирләгәннәр. Табиблар аның хроник авыруын белеп, ким дигәндә ярты елга бер хастаханәгә килеп тикшеренеп китүен сораган. Буларның барысы амбулатор картага теркәлә. Соңгы елларга килгәндә ул инде ешрак авырта башлады һәм без барып кына түгел, участковый табибларны үзебезнең иебезгә чакырып та алар гел язып тордылар инде. Менә авырта, аның шундый чире бар дип, әбием бу дөньядан киткәч, анда инде бернинди сорау булмады. Участковый табибка бардык та һәм ул аның амбулатор картасын ачып, аның хроник авыруын барын күреп, безгә менә шул белешмәне бирде инде үлү турында. Репортажны әзерләгәндә шул ачыкланды. Карт кешеләрне ярдыру мәсьәләсе халыкта ризасызлыкны көчәйткән. Мөрәҗәгатьләр чыннан да арткан. Икенче яктан белгечләр җәмгыять үсеше мораль проблемаларны кискен куя ди. Криминаллыкны ачыклау мәсьәләсе килеп баскан. Шул ук вакытта үлем сәбәбендә табиб хатасының булып-булмавын ачыклау кирәклеге. Хәзер җаваплы оешмалар арасында четерекле тема буенча сөйләшүләр баруы билгеле булды. Димәк, аны хәл итү мөмкинлеге дә карала дип үмитләник. Рүзәл Шарипов, Алмаз Зиятдинов, Булат Абдельманов, Наил Абдуллин, Адымнар. Апрель айы тамамлана. Ул юл транспорт хәрәкәтләре буенча гыйнварны да уздырды. 167 авария булып, аларда 21 кеше үлә. Иң күп фаҗигаләр ай уртасына туры килде. 12 көндә 14 кешенең гомере өзелде. Һәм анализлап карасак, һәлак булучыларның байтагы үзләре бу авариядә гаепле булмаган кешеләр. Кайбер очракта юл хәрәкәтен китереп чыгарган машина йөртүчеләр даими кагыйдә бузучылар икәне ачыклана. Әйтик, Яшелүзән районында авария сәбәпчесе булган чит ил автомобиленә 155 беркетмә төзелгән булган. 2022 елда Татарстанда автомобиль йөртүчеләр 7 миллион тапкыр юл йөрү кагыйдәләрен бузган. Аларның 87%-ын камералар терки. Инспекторлар тарафыннан 30 меңнән артык беркетмә төзелә. Аңа кадәрге ел белән чагыштырганда 0,3%-ка күбрәк. Бүген автомобиль йөртүчеләрне дилбегәдә тота торган җәза машина йөртү таныклыгын алу. Ул гадәттә 1 ел эчендә 2 тапкыр светофорның кызыл төсенә чыккан, эчкән килеш руль артына утыручыларга карата кулланыла. Тик 100 штраф җыючы 2 тапкыр кызыл светофорга чыгучыдан нәрсә белән аерыла? Нигә аларга карата җәзаны катгыйландырырга тырышу нәтиҗә бирми? Рания Абдрахманова җәмәгатьчелек белән шул хакта фикер алышты. Кеше үлеменә китергән куркыныч юл транспорт хәлакәтләренең берсе әле узган атнада гына Яшелүзән районында килеп чыкты. Менә шушы урында 2 ир-ат утырган Нива машинасын югары тизлектә килгән чит ил автомобиле бәрдерә. Пәнҗешәмбе иртәсендә юлга чыкканда әлеге урманчылар бу аларның соңгы эш көне булыр дип уйладымы икән? Нивадагыларның исән калу мөмкинлеге булмый диярлек ди инспекторлар. Соңрак 2023 елдан алып бу көнгә кадәр әлеге машинага 155 беркетмә җибәрелгән ачыклана. Автомобиль оформлен на юридическое лицо. Автомобиль юридик затка карый штрафлар барысы да түләнеп барган, әле дүртесенең түләү вакыты чыкмаган. Мондый очракта без кагыйдә бузучыга кисәтү ясап, хат кына юллый алабыз. Профилактические письма и говорили о том, чтобы они не продолжали нарушать правила дорожного движения. Майбах белән идарә итүче ир-ат Россия җинаять кодексының 264 маддәсе 5 бүлеге буенча гаепләнә. Бу юл йөрү кагыйдәләрен бозу нәтиҗәсендә саксызлык белән 2 һәм аннан да күбрәк кешеләрнең үлеменә китерү турындагы маддә. Егет үз гаебен таныган. Тикшерү барышында ул иректә булачак. Әмма аңа чит илгә чыгу тыела дип хәбәр итәләр Эчке эшләр министрлыгында. Февральдә Казанда да шуңа охшаш очрак булган иде. Ибраһимов урамы буйлап Porsche автомобиле белән идарә итүче ир-ат светофорның кызыл төсенә керә һәм җәяүлене бәрдерә. Соңрак аның машинасында да ел сайын 30 штраф теркәлгәнлеге ачыкланды. Монда әлбәттә сорау туа. Нигә 30-150 тапкыр кагыйдә бузып та таныклыкларын алмыйлар? Ярар бу оешма машинасы булып йөртүчеләре төрле булсын ди. 2 яки 3 кеше рульдә йөрсә дә һәммәсенә 50 очрак туры килә. Димәк ул 50 тапкыр кеше үлеменә китерердәй авария ясарга мөмкин булып чыга түгелме? Более-менее жесткие меры кирәк. Икенче штраф инде менә определенная сумманы узгас двойной степени. Бер кешендә ничектер сразу гына гаеп итеп тә булмый. Бөтенебез ашыгабыз. Ну, менә бер гаепсез кешеләр әрәм булу гына. Аларны, мне кажется, утыртырга кирәк просто и все. Кеше утырып чыккач, мен все равно теге икенчерәк үле башлый. Ул гына түгел бит. Миндә бар, сездә бар. Ул нарушать кеш ярамый. Бик хәзер, во-первых, машиналар бик куәтле. Чабалар. 43 ел машина йөртү тәҗрибәсе булган Фәрит Сиражиев Совет чорын искә ала. Ул вакытта 3 тапкыр кагыйдә бозган кешеләр машина белән идарә итүдә шикләнгән. Специальный бальный талон буладыр яшел төстә.
Вот, шунда, значит, ГАИ туктатса, артына язадыр и дыракол белән тишек тише. Вот, шул, значит, синен уже как нарушение санала. Шул эч нарушение булса, определенный срок, допустим, ну, 3 айдагы алык инде. Ул вакытта инде рульдан әзрәкенә туктаттырга да итәләр иде. Сейчас, в принципе, повторность тоже реализована, но реализована немножко более лояльно по отношению к водителям. Хәзердә кагыйдәне кабат бузган өчен җәза бирү каралган. Тик ул машина йөртүчеләргә карата лояль караш. Ягъни кеше бераз гына тизлекне арттырган икән, ул барыбер кагыйдә бузучы. Яшелүзән районында булган очракта да суд кагыйдә бузуларның күп булуын эшне тагын да катлауландыра дип карый ала. Тик бу турыдан-туры дәлил булып саналмый. Штраф җыючылар потенциаль авария чыганагы дип карасак, аларга карата нинди камчы кулланырга соң? Бәлки кабаттан совет чоры системасын яңарту кирәктер. Тик белгечләрнең бу мәсьәләгә карашы бик аерыла. Татарстан парламентында да, Дәүләт думасында да законга үзгәреш кертү ихтималы турында сүз кузгатылып тора. Когда есть ДТП, есть жертвы, и за спиной у данного водителя. Машина йөртүченең 10-20-30дан артык штрафы бар икән, бу лакмус кәгазе кебек. Кешенең йөртү стиле, тәҗрибәсе яки акылсызлыгы турында сөйли. Бездә җәзаның күбесе кагыйдә бузгач кына карала, ә бит аны алдан кисәтеп тә булыр иде. Ягъни статистика кагыйдә бузу очракларының штрафларының күп булуын күрсәтә икән, бәлки ЮХИДИ контроль күзәтчелек органнарына моңа игътибар итәргә кирәк булгандыр. Уже как бы кешене белергә кирәк, андый кешене, андый укучыны психологик яктан тикшереп, уже карарга кирәк. Ярыймы аны армиягә алырга, ярыймы юлга чыгарырга. Гиперактивность дигән нәрсә бар. Неадекват тотышу бар. Шуңа күрә андый кешеләрне мин уйлыйм, мәктәптә үк атика кирәк. Возможно, и нужно использовать мировой опыт. Әйтик, Германиядә җүләрлеккә тест бирәләр, немецлар аңардан курка. Бәлки бездә кеше күп штраф җыя икән, аның транспорт белән идарә итү өчен психологик яктан яраклымы икәнен тикшерә башларга кирәктер. Руль хис кичерешләргә бирелә торган урын түгел ди белгечләр. За рулем не должно быть не позитивных эмоций. Рульдә шатлану да, көенү дә булырга тиеш түгел, бары тик юл гына булырга тиеш. Читкә игътибары юнәлтелгән кеше уяулыгын югалта, аның дөрес карар кабул итәргә вакыты җитми. Характерына карап шуны әйтеп була, һәлакәтләргә күбрәк холерик кешеләр эләгә. Алар агрессив, тормышта актив, максатым бар икән, бернинди киртә күрмим дигән принцип белән яшиләр. Бүген бездә иң кечкенә штраф 250 сум. Тизлекне арттырган өчен килгән сумманың яртысы. Иң зур җәза иректән мәхрүм ителү. Тик аның да бәясе бар. Ул кеше гомеренә тиң. Яшелүзән районыннан Рания Абдрахманова, Наил Абдуллин, Гадел Миндубаев, Рәмзил Гарипов, Адымнар. Татарстан быел Белоруссиядәге вәкиллеген эшләтеп җибәрергә планлаштыра. Әлеге ил безнең төп икътисади партнерларның берсе, узган ел товар әйләнеше 1 миллиард доллар булса, 2-гә җиткерү бурычы тора. Апрельдә вәкиллекне Питрәч районының элеккеге башлыгы Илһам Кашапов җитәкләячәге билгеле булды. Икътисади мөнәсәбәтләрне яңа дәрәҗәгә чыгару өчен зур эш башланганчы, без мондагы милләттәшләребез тормышы белән таныштык. Белоруссиядә 8,000 татар яши, 10 мәчет эшли, Минскида 25 ел элек ачылган Чишмә оешмасы бар. Быел монда Сабантуйны зурлап үткәрергә җыйналар. Тагын бер үзенчәлекле проект 16-нчы гасырда төзелгән мәчетне төзекләндерү. Көн кадагында торган проблема тел югалу. Ул иртәге көн түгел инде. Монда туып үскән татарлар телен югалткан. Анда күбесенчә килгән милләттәшләребез генә сөйләшә. Алия Хәйретдинова репортажы. Минск шәһәре Казаннан 1000 километр. Белоруссиядә бүген 8000 татар бар дип исәпләнә. Милләттәшләребез бу җирләрдә 6 гасыр элек Алтын Урда чорыннан ук яши башлаган дигән мәгълүмат бар. Узак вакыт читтә гомер итсәләр дә, гырыф-гадәтләрне җуймыйлар. Белорус халкы да татарларны хөрмәт итә, алар белән бәйле тарихи урыннар саклана. Минск шәһәренең Җиңүчеләр проспекты, Белоруссиянең үзәге. Әлек бу җирләрне татарлар бакчасы дип йөрткәннәр. Тарихчылар әйтүенчә, элек монда сазлык булган. 6 гасыр элек монда күченеп килгән ватандашларыбыз бу илнең чикләрен саклый, әнәк менә бу җирләрдә алар авыл хуҗалыгы тармагында хезмәт куя, яшелчә үстерә, мал асрый. Шуңа күрә татарлар бакчасы дип йөрткәннәр дә. Наша задача, если мы не сможем восстановить мечеть, а хотелось бы восстановить, очень, потому что
Ну, потому что у нас все народности равны. Татарстан делегациясына 16 гасырда төзелгән мәчет хәрабәләрен күрсәтәләр. Довбуча авылында урнашкан Белоруссиянең иң зур мәчете була ул. 1970 елда гөмбәзе җимерелә, 89да сүтеп Белоруссиянең дәүләт халык архитектурасы музеена тапшыралар. 35 ел буе мәчет токталарын хезмәткәрләр карап тоткан. Чиремәсен дип елга 2 тапкыр махсус сыйкша белән эшкәртәләр. Полностью все чертежи, эскизы, внутреннее наполнение брали из того, что аналог Польши, что есть мечеть. Хәзер аны яңадан курмакчылар зур эшне башкарып чыгарга Татарстан ярдәм итәчәк. Мы восстановим нашу мечеть, нашу, я говорю, потому что это... Без бу мәчетне төзекләндерергә тиеш, ул безнеке. Бу бит безнең тарих. Татарлар эс калдырып кына китмәде, алар әле дә безнең белән кулга-кул тотынышып яши. Менә хәзер дә зур эшкә бергә тотынырга уйлыйбыз. Мәчет калган, әмма тел җуела. Милләт буларак саклаган әйбер дин булган ди белгечләр. Белоруслардан аерылып торыр өчен алар иске белорус телендә гарәп имләсе белән китаплар яза. Көндәлек рәвешендәге мондый китаплар һәр татар гаиләсендә булган. Аларның күбесе Минскиның Җәмигъ мәчетендә саклана. Вплоть до 1950-60-х годов вот эта арабица, она была широко распространена среди белорусских татар. Менә бу иске татар-белорус телендә гарәп имләсе белән язу әле 60-нчы елларга кадәр саклана. Белорус теленә яраклаштырылган гарәп алфавиты шул кадәр камил була ки, хәтта бүгенге галимнәр бу китаплар аша иске белорус телен өйрәнә. Коръән китабын белорус теленә тәрҗемә иткәннәр. Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллин дин әһелләре ярдәм иткән. Для нас очень важно то, что даже в братской Белорусской республике мы живем здесь комфортно, с пониманием. Васил Шейхразиев Җәмигъ мәчетен карап чыга, дуга кыла. Монда кадәр килеп татарлар белән очрашу тарихи чылбырның үзлексезлегенә инану мөһим. 82 елдан соң кадерле бабаебызның ул сугыш вакытында концлагерда үлгән, тилмереп. Шуның каберенә килдек. Тарихи мизгел. Бөек Ватан сугышында татар белән белоруслар иңне иңгә куеп көрәшкән. Мулла Әхмәт Мәхмүтов Балтач районы Киек авылыннан 1941 елда сугышка киткән, хатыны 7 баласы кала. 42дә хәбәрсез югала. 82 ел узгач медальонын Белоруссиядә табып туганнарына тапшыралар. Аның белән бергә тагын 4 татарның җирләнгән урыны билгеле булды. Безнең монда монументный доска куйдылар. Онда безнең бабайның исеме, фамилия, отчествосы язылган. Хәзер безгә аның рухына килеп дуалар укып, чәчәкләр куеп китәргә шундый мөмкинлек туды безгә. Әле без аны билгесезлеге бездә, кайда үлде микән? Үлгәнен белә идек, пленда тилмереп үлгәнен. Но менә именно шушында Шталак 352 лагерында үлгәнен белмидек. Менә кызлар, сезгә татар күчтәнә чыгып килдем, Шәкшәк, Казаннан. Казан медицина институтын тәмамлаган Гүзәл Хәбибуллина Минскига 30 ел элек күченә. Монда кияүгә чыга, 2 кызы, 2 оныгы бар. Балалары татарча белми, әмма татар киенә бийләр, татар ризыкларын бергәләп пешерәләр. Ураза байрам уздырдык. Минем олы кызым миңа әйтте, Ураза байрамны уздырабыз, минем идә уздырабыз диде, без уздырдык. Безнең шумадан тул Шәкшәк була. Потому что иң яраткан мин эшкә килгәндә, бөтен кеше Шәкшәк алып килдеңме? Шәкшәк бөтен кеше белә. Йөрәк шәштем, сулар эчтем, яр буенда елгада. Белоруссиядә татар мәктәпләре юк. Рухи азык алыр өчен милләттәшләр Чишмә иҗтимагый оешмасына җыела. Ерак яшәсәң дә, телеңне, халкыңны, тамырларыңны яратсаң, телне бер вакытта да онытмыйсың. Берничә ел элек Сабантуй уздыра башлаганнар. Быел аны республика күләмендә оештырырга уйлыйлар. Васил Шейхразиевка Минскиның Ирек мәйданында булачак Сабантуй мәйданын күрсәттеләр. Моңарчы милли бәйрәмгә 100 кеше җыелса, быел күбрәк булыр дип өметләнәләр. Татар конгрессыннан артистлар җибәрүне сорадылар. Былтыр гына безнең оешмага милли костюмнар тектерделәр, баянгы алдылар, тальян гармун бүләк иттеләр. Татар здесь любят, уважают и знают. Шул чагында гына татар булып калыплар. Шул вакытта гына телне саклап калыплар. Шул вакытта гына үзебезнең бәйрәмнәрне, без аны үзебездә күреп торабыз, авырлыкларны. Ул Белоруссиядә гына түгел, ул Татарстанда да. Васил Шейхразиев Белоруссиядә Россиянең вәкаләтле вәкиле Борис Грызлов белән очрашты. Быел Минскида Татарстан вәкиллеге эшли башлый. Анда бу атнада вәкил буларак Илһам Кашапов китте. Алда зур максатлар, хезмәттәшлекне арттыру, димәк, милләттәшләр белән дә яңа элемтә күпер салына. Минск шәһәреннән Алия Хәйретдинова, Данил Филатов, Адымнар. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.